Selam dostlar, nişi hal ehvalleriniz? Sizni Meydan kanalının en tüke tapşırığında layıklı hitta selamlaume şatman. Atna devamında hit paradda nindi özgerişler bolgan, jırşılar turmuşunda nindi yanılıklar var. Barısında birgelep көзәттербез. Исегезгә төшерәм яраткан җырчыгыз өчен Meydan.tv сайтына кирип тавыш бирә аласыз. Ә мин исә илгәрәй башлап җибәрәм. Юлия Талхина үзенең тышкы кыяфәтенә бик таләпчән. Аның бизәнү, киенү, хәтта сөйләшү һәм җырлау рәвеше дә үзенчәлекле. Biz хатын кызлар сәхнәдә генә түгел, көндәлек тормышта да балкып торырга тиеш ди ул. Бу сүзләрне гүзәл затлар кулакларына киртләп куйгандыр дигән өметтә калабыз. Ә хәзер клипка күчәбез. Güllerim
Игътибар иткәнегез бармы? Кай вакыт якындагы матурлыкны, гүзәллекне бөтенләй күрмибез. Равил Галиев та күп еллар уй йөри торган күл буенда кып-кызыл алма биргән алмагачны күреп гаҗәпкә калган. Бердә күзем төшкән югы. Менә бу алма агачына. Моңа кадәр алмалары яшел булганга күрмәгәнмендер инде бу агачны ди ул. Дуслар, тирә-ягыбызга күз салыйк әле. Чын матурлык янәшебездә бит юк исә. Ташлама мине, ташлама, гел минем жаннарымда уян. Актык көннәремә кадәр ташлама мине, хыян. Ташлама мине, хыян. Ташлама мине, ташлама, ышандырып син мине, егет. Мәңге күзләрем йомганчы ташлама мине, ташлама мине. Ташлама, рәхәт бит син барлыкны тоеп, йөрәккә йонсын кат типкәнче. Ташлама мине, сөеп, ташлама мине, сөеп. Ташлама мине, ташлама, гел тор сафлыгыңны чәчеп, соңгы сулышыма кадәр. Ташлама мине, яшьлек, ташлама мине, яшьлек. Ташлама мине, яшьлек. Илназ Гариповның Татарстанның танылган буйдагы булу турында узган тапшыруда сөйләшеп алдык. Күптән түгел ул Инстаграмга кайсыгыз күлмәк үтүкли белә дип язган иде. Пост астында бөгерләнгән күлмәк модада, китер, юп та үтүкләп тә бирәм. Андый күлмәк алмасын. Яндырып бирсәм генә инде дип һәм башка җаваплар язылган. Илназ, ул күлмәкнең ни гайбе бар соң? Тормыш иптәше издин дип язарга иде сиңа.
тугангаша, котлаша, ике ясел ике яр. Булса иде бу туганлык, кояштан да яктырак, шикәрдән дә татлырак. Туйларның иман турып бу, ай, ай, ай. Котлы булсын, котлы булсын, туй, туй, туй. Туйларның иман турып бу, ай, ай, ай. Котлы булсын, котлы булсын, туй, туй, туй. Туйларның иман турып бу, ай, ай, ай. Котлы булсын, котлы булсын, туй, туй, туй. Туйларның иман турып бу, ай, ай, ай. Котлы булсын, котлы булсын, туй, туй, туй. Котлы булсын, котлы булсын, туй, туй, туй. Алдагы урында Татарстанның халык артисты Илсаф. Инстаграмына күз салсак, соңгы видеосында эшчеләргә булышып гармонда уйнап утырам дип язган. Рәхәттә кеше эшләгәндә гармунда уйнап утыралар. Хөрмәтле эшчеләр, әгәр дә эшләрегез бармый, кәйфләрегез төшкән икән, шалтыратыгыз. Татарстанның халык артистына Илсафка шундук килеп авыл көйләре белән күңелләрегезне күтәреп җибәрер. Аккан шишмәләрнең су тавышын яратам. Уйнап җырлап йөрмәс идем, яшь чагым дип җанатам. Уйнап җырлап йөрмәс идем, яшь чагым дип җанатам. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Алай дип чагым үтәр дип уйламадым. Яшь чагым, матур чагым үтәр дип уйламадым. Су буенда су әйләнә, тулганы күбекләнә. 18-дә, 19-да бар дөньясы әйләнә. 18-дә, 19-да бар дөньясы әйләнә. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Алай дип уйламадым, болай дип уйламадым. Яшь чагым, матур чагым үтәр дип уйламадым. Яшь чагым, матур чагым үтәр дип уйламадым.
Шакларың кел шакларың Синең дә үтәр әле Алма кебек матур чагың Исеңә төшәр әле Алма кебек матур чагың Исеңә төшәр әле Алай дип уйламадым Былай дип уйламадым Алай дип уйламадым Былай дип уйламадым Яшь чагым матур чагым Үтәр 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 дип уйламадым Үтәр дип уйламадым Лайыклы хит кунагы яшь җырчы Ләйсән Ихсанова. Сәлам, Ләйсән. Исәнмесез Силгәрәй, исәнмесез хөрмәтле тамашачылар. Ничек хәлләрең, Ләйсән? Әйбәт, Аллага шөкер, яхшы. Сезнең хәлләрегез ничек? Әйбәт, Аллага шөкер. Рәхмәт сорауы өчен шундый матур тыйнак тавыш белән җавап бирәсең безгә, субханалла. Инде без һәрвакыт килгән кунакка сораулар бирәбез. Әзерме? Әзер. Аллага тапшырып, менә без инде узган тапшыруда мәйданларга синең артистлар гаиләсендә туың турында сөйләдек. Гомумән алганда менә бүгенге көндә эстрадада үз юлыңны табу бик кыен, шулай бит. Син үз юлыңны таптыңмы? Куркып калмадыңмы? Куркасыңмы? Әлбәттә, дулкынлану хисләре бар. Ләкин мин ышанам, барысы да яхшы булачак. Алла бирсә. Алла бирсә. Шулай да нинди юнәлештә күбрәк эшләргә яратасың? Мин үзем рус телендә дә җырлыйм, татар телендә дә җырлыйм, шулаймы? татар халык җырларын җырлыйм. Мин үзем 1 ел татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләдем. Аннан кияүгә чыгып, хәзер бәби үстерәбез. Субханалла, менә бит өлгер кыз икәнсең. Гомумән алганда репертуарың баймы синең? Репертуарым әлегә бай түгел. Ну, мин өйрәнәм җырларны, яңа җырларны, татар халык җырларын җырлыйм. Үземнең дә автор җырым да бар. Үзем музыка яздым. Үзем музыка язам. Көйләр язасың димәк. Әйе. Башка җырчылар җырлыймы синең җырларың? Бармы шундый? Юк, мин үзем өчен генә язам. Шулаймы, Әйе. үзең өчен генәме? Менә Instagram белән бәйле булгач, безнең тапшыру Instagramда күпме подписчигың бар? Подписчикларым әлегә күп түгел. Киләчәктә күбрәк булыр дип ышанам. Алла бирсә. Алла бирсә. Instagram синең өчен нәрсә ул? Instagram минем өчен ул үземнең иҗатым белән, подписчиклар белән уртаклашам. Аралашу, шулай бит. Аралашам, әйе. Һәм инде яңа җырларны таныштыру. Әйе, яңа җырлар, видеолар. Шушы менә җәй бигрәк матур быел, субханалла, Әйе. клиплар төшерү. Клиплар Ничегрәк барамы? әйе бара. Менә тәүге тапкыр клип төшердек. Нинди Сөю җырлар? турында, Сөю, син үз кешем, үземнең иремә багышладым. Менә бит, субханалла. Һәм инде Ләйсән үз теләкләрең, әйдә, мәйданларга, тамашачыларыңа теләкләрен әйтеп җибәрсәң. Бик зур рәхмәт Мәйдан телеканалына мине шундый матур тапшыруга чакырганыз өчен. Минем иҗатымны карагыз, сөенегез сезнең өчен. Тырышам. Бик зур рәхмәт Ләйсән, кунакка Рәхмәт, килгәнең бик өчен. зур. Алга таба да сине көтеп калабыз, яңа клипларыңны, яңа җырларыңны. Хәзер клип.
Эльвира Рақипова фикеренчә, бу дөньяда һәр кешенең төп бурычы үз юлын табу һәм үз тормышы белән яшәү. Үз юлын тапкан, ягъни җырчы һөнәрен сайлаган Эльвираның яратканнар сөям дисә клибен карыйбыз һәм лайклар куярга онытмыйбыз. Yaratkanlar eğer siyem dese gül şeşekler uğrar dünyası Көңелнең юк бердә үзгәрәсе Көңелнең юк бердә тынасы Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар безне сөям дисә Артыр иде җирдән яхшылык Яратышып яшик бу дөньяда Теләкләрне чынга ашырып Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бер шәт сөям дисә Яшәү көче кунар җаннарга Хисләр белән җырлы моңнар үреп Яратам дип әйтик ярларга Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар бары сөям дисә Язмышларда булмас ялгышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Яратканнар әгәр сөям дисә Һәркем үзен аңа багышлар Бездә бүген кунакта Караш төркеме солисты Динар Ахунов. Сәлам, брат, дип күрешегә. Сәлам. Инде без хәзер туганлашып бетәбез бугай. Атна сайын яңадан яңа Караш төркеменең солистлары килә. Бик зур рәхмәт сезгә, килүегезгә. Үзегезгә рәхмәт. Менә без чакыруыбызга шулай бит. Ничегрәк килеп җиттегез? Бик тату килеп җиттек, исән-имин. Менә. Монда куллар, аяклар Менә. урынында. Барсы да Иң ила. мөһиме шул, шулай бит. Сәламәтлек. Һәрбер килгән кунакка сораулар бирәбез, Аллага тапшырып башлап җибәрәбез. Менә үзең белән бераз таныштырып, үз әле кайсы яклардан, әтиян кем, гомумән үзең турында. Ярар. Так. Минем исемем Динар. Мин Актаныш яклардан. Минем псевдоним Дикий. Мине электән үк кичкенәдән үк Дикий дип йөрттеләр. Но мин бик кыргый түгел, но сәхнәдә булыштырайм. Әзрәк. Динар, менә Караш төркеменә ничек килеп эләктең? Караш төркеменә мин булай элек биедем, мин гел биеп үстем, ансамбльләрдә биеп үстем.
Бер заман бай барганда урамда мындай кастинг оештыралар дигән не күрдем инде мындай. Игълан, мәгълүмат, реклама. Күрдем дә, икеләргә булдым. Анда и вот шунда килдем дә, нәрсә эшли беләсең диләр дә, мин нәрсә эшли беләм, бии беләм инде. Бием дә күрсәттем дә, чакырдылар. Instagram битегезнең кайсыгыз алып бара? Instagram битебезне, һәрберебез дә алып бара инде. Һәр даим анда, Мәсәлән, дүшәмбе көне син алып барасың, сишәмбе көне син алып барасың дип. Шулаймы? Безнең күпчелек безнең Айназ бар, лидер. Ул алып бара инде. Сезнең Айназ лидер менә? Менә бит. Айназга ялкынлы кайнар сәлам. Һәм әйдәле Динар үз теләкләреңне белдерер. Менә Караш төркемен яратучы тамашачыларга, фаннарга дип әйтик әле. Фандом, канатлар, сәлам. Ялкынлы кайнар сәлам фандом. Без сезне бик нык яратабыз, сез безнең белән булган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Без сезне яратабыз, безгә лайклар куйыгыз, гел безнең белән булыгыз. Һәм Бергә булыйк. Бердәм булыйк дип Динар Ахунов сезгә үз теләкләрен белдерде. Менә шулай дуслар, бездә психологлар да, биючеләр дә, һәм җырчылар да, һәм текә егетләр дә киләләр. Хәзер клип. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә, син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре дөрли яна. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә, син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре. Yanımda bulmasam da yaşak uyda Süzlerin, senin nazlı sözlerin Başkalar karşıdırsa da özün koyla Alırın fikrin Tınlama. Kışkırma, hulkunu ko'rsatma, o'z fikring qo'ya, sen olardagina tinglaysan, qara manga, bizning tegizini, balki kerak o'zgaruv menga tugul senga o'zing, kimlar olar, oraga uralalar, nishliyalar, kunchilarni, yolg'on so'zlarni sen har tinglama. Yanımda senegina dilim men tuyarga yurdam yuragimning turinde Sen yanda bo'lsang baxt ko'zlarimda sen yanda bo'lsang jala ko'nglimda yuragimda suyuq hislarim Biz birga bo'lsak da o'ylarim yiroqda O'ylama, suyu bilan o'ynama Baxt to'li kunlar kuyda bizni olda Bordik qolarni Tınlama. Дуслар, сез тәнкыйтьне ничек кабул итәсез? Минемчә, хәзерге яшь җырчылар аны бик еш ишетәдер. Зәринә Сылкаева элегрәк миңа начар җырлыйсың дисәләр, мин мөгаен үз ишемә бикләнер идем ди. Хәзер мин чыныктым һәм барысына да рәхмәтемне белдерәм ди ул. Зәринә акыллы тәнкыйтьне хуплавын, ә менә урынсыз тәнкыйтькә исе китмәвен әйтеп узды. Килешми мөмкин түгел, дуслар.
кетсең миңа Аларын, қызылын, акларын Минем бит жаныңа үрелеп Наз күтіп тилмірген шақларым Шәшәкләр бүләк етсең миңа Булса да аларның төрлесен Гүлләрдән үрелсен язмышлар Гүлләрең сөюен билгесен Шәшәкләр бүләк етсең миңа Булса да аларның төрлесен Гүлләрдән үрелсен язмышлар Гүлләрең сөюен билгесен Шәшәкләр бүләк етсең миңа Шәшкәгә шәшкәләр сыңарым Йөрәгең эшесе сагышта Мин сиңа җылымны урармын Шәшәкләр бүләк етсең миңа Булса да аларның төрлесен Гөлләрдән үрелсен язмышлар Гүлләрең сөюен билгесен Шәшәкләр тиз сула димәсен Алтында байлыкта бер көнлек Гүлләрең китергән мәхәббәт Шәшәкле сөюен гомерлек Шәшәкләр бүләк етсең миңа Булса да аларның төрлесе Гүлләрдән үрелсен язмышлар Гүлләрең сөюен билгесен Шәшәкләр бүләк етсең миңа Булса да аларның төрлесен Гүлләрдән үрелсен язмышлар Гүлләрең сөюен билгесен Шәшәкләр бүләк етсең миңа Булса да аларның төрлесен Гүлләрдән үрелсен язмышлар Гүлләрең сөюен билгесен Гүлләрең сөюен билгесен Шәшкәләрнең нигә кирәге бар Өзеп бирер кешең булмаса Дип җырлана җырларда дуслар. Зәринә Хәсәншинага чәчәк бирүче булмагач, җырчы аларны үзе җыйган. Үземә үзәргә туры килдем һәм төшке ашка үгезгә бүләк ителде ди Зәринә. Эх, егетләр, хәзер үк Зәринәгә кышак-кышак чәчәк бәйләмнәрен җыеп бүләк итегез. Мондый чибәркәйне игътибарсыз калдыру зур хата. Аңлатмыйсың әле һаман миңа
җилләр булып кына чакырасың үзең артыңнан. Шул җилләремә сир итте җаным, мин җилләргә кабат сатылам. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма. Җилләр тынса шаян җилләремне, дилеп күңелем эзләп сагына. Җилләр булып кына син киләсең хәзер яныма. Җилләр тынса шаян җилләремне, дилеп күңелем эзләп сагына. Ринат Шихапов Казан ярында урнашкан үз йортында кунаклар кабул иткән. Сәбәбе бик шатлыклы. Ринат Шихапов гаиләсе яңа йортка күченгән. Чын күңелдән котлыйбыз, яңа нигез бәрәкәтле, имин булсын. Сез һаман бергә икән җырына тавыш бирәбез. Яшь кыз минем егет чак, уйнама көлмә икән. Сөймәдә имеш көймәдә, тауларга менмә икән. Әйтәләр дуслар көнләпмәк, сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Туйларда үтте гомернең, узмасы дип йөрмә икән. Агарды чәчләр агармас, утларга кердә икән. Әйтәләр дуслар көнләпмәк, сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Hey! Ne işisin sen? Şöyle Tamşanı ver. İzle. Sonkonuzda. Sonkonu bir. İlk izleyedim. Ne saklattan vasıp. İzle sonkonu edeyim. Hadi ne saklattan. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Кадердә хөрмәттә сиңа тик туган җирдә икән. Оныклар үскәнчә яшә, ятка сер бирмә икән. Әйтсеннәр күрше буларны, сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән. Сез һаман бергә икән.
10 җырчының 10 клибын карап үттек. Аларның һәр кайсы сезнең лайкларга лаек. Дуслар, вакытыгызны кызганмыйча, Мәйдан.тв сайтына кереп тавыш бирегез. Җиңүчене сезнең ярдәм белән ай ахырында билгеләячәкбез. Ә мин сезнең белән яна бер атнага, нәкъ бер атнага саубулашып торам. Иң мөһиме, үзегезне саклагыз. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.